Чираттагы кытлау сәләмебез Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллана. Бүген үзенең күркәм 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ахметов Рөстәм Вилдан улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны кызы Рузия, кияве Фәрит, оныклары Ильяс һәм Амир, энесе Марат кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әтием гомер буе мактаганны, үзен айырып сөйләгәнне яратмады, һәм ул хәзер дә шундый ук фикердә. Әмма әтием бүген түзәргә туры килер. Гаиләдә өлкән бала булып туган әтием кичкенәдән үк бик шук, шаян, шул ук вакытта тырыш та малай булып үсә. Мәктәптә укыганда ук спортны ярата. Бәлки шуңадыр, аның киләчәге гомерлеккә спорт белән бәйләнә дә. Илебез алдында булган хәрби хезмәтен намуслы килеш ерак Германия илендә үтәп кайтып, ул кулына физкультура укытучысы һөнәре дипломын ала. Сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, бүгенгесе көнгә кадәр туган мәктәбендә абруйлы укытучы булып эшләп килә. Мәктәпкә килеп керүгә үк фойеда ике яклап стендта аның укучылары яулап алган, ирешкән кубоклар һәм почет грамоталары эленгән. Әлбәттә, бу бик аз саны гына. Эшләгән эшенең җимешләре бүген аның байтак инде. Шуларның берсе дип үзе укытып чыгарган ничә укучысы да аңа карап, анардан үрнәк алып, шулай ук спорт факультеты тәмамлап, бүген күпчелек урында хезмәт куялар. Әтиемне һәркем, укытучылар да, укучылар да, авылдашлар да, башка мәктәптәге хезмәттәшләре дә хөрмәт итә. Бүгенге көнгә кадәр аның элекке укучылары, хәзер инде үзләре дә олыгаеп килгән апа-абылар янына килеп рәхмәтләрен әйтә. Миңа калса ул күп нәрсә турында сөйли. Хәтта минем аша да аңа күпләр сәламен, рәхмәт сүзләрен җиткерә һәм аның шундый буйга җиткән кызы бармыни дип гаҗәпләнәләр. Кызы гына түгел, бүген аны сөендереп ике оныгы да үсеп киләләр. Әткәй яннарына мөмкинлек чыккан сайын кайтабыз. Үзем дә бит ким куймадым. Әтием сыман ук физкультура укытучысы булып, инде күпме еллар гимназиядә хезмәт куям. Аның сыман ук эшемә тугрылыклы булырга тырышам. Кадерлебез, син ихлас күңелдән олы юбилеең белән котлыйбыз. Сиңа бары тик шатлыкка төренгән, тыныч, бәрәкәтле, тигез тормыш, саулык, сәламәтлек телибез. Кайгы-хәсрәт күрмичә, балаларыңның һәм оныкларыңның бәхетенә сөенеп, озын-озак яшәргә Аллаһ Тәгалә сиңа насыйп итсен. 60 яшь бит әле, матур гомер, борчылма син килгән картлыкка. Исәнлекне күбрәк бирсен Ходай. Калган гомер үтсен шатлыкта. Маңгайыңда сырлар, үткән еллар, борчыларының эзе, ак чәчең. Балагыныкларың әти рәхмәт әйтә. Котлы булсын шиде 60 яшең. Олы синең биргән киңәшең, туры синең әйткән сүзләрең. Шатлык сөенечтән генә торсын син үтәсе гомер көзләрең. Әти, гомереңдә һәр чак безгә үрнәк булып яшәдең. Минем өчен олы бәхет бит ул, сәламәт һәм имин яшәвең. Хөрмәтле Рөстәм Вилданович, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Сез туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кояш чыккан, сәер итеп бүген, күзен кысып, серле елмаеп. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән котлап балкыр, тормас инде бүген ул байып. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнегез белән сезнең. Һәм сезне һәм барыгызны да дигәне. Кояш кебек елмаясың бүген, нур сибелә якын тирәңнән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң, курыкмый усал җилләрдән. Мәрхәмәтле җаның кояшка тиң,
Курыкмый усал җилләрдә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Исән-имин булыйк. Бердәм булыйк, сау-сәламәт булыйк иң мөһиме. Yıllar üstelde diп борчылмасын, хәерләре белән өстәлсен. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдән калсын хәсрәте. Яхшы хатирәләр калсын бары, үткәннәрдә калсын хәсрәте. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Кызганычка туган көннәр елга бер генә. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән, туган көнең белән. Туган көнең белән, туган көнең белән.